Бүгінгі күндә пандемия шартларында без сәламәтлек сүзен бик еш куллана башладык. Ниһаять, үзебезнең организмга игътибар итә, иммунитет турында уйланабыз. Сәламәтлекне тергезүгә караганда саклауы мөһимрәк икәнен исәпкә алып, үзебезгә карата сауыктыру чаралары арсеналын киңәйтеп җибәрдек. Йокы, иртәнге зарядка, чыныгу, саф һавада йөрү, дөрес туклану — булар вируска һәм инфекциягә каршы торуда яхшы гадәтләрнең әз генә өлеше. Сәламәтлек саклау программасының тагын бер һәм тагын да әһәмиятлерәк өлеше булып спорт тора. Шушы көннәрдә менә инде 13 ел дәвамында Муса Гәрәев исемендәге балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбе базасында эшләп килүче сауыктыру физкультура түгәрәгендә шөгыльләнгән апалар күнегүләр ясап, үзләренең физик яктан әзерлекләрен күрсәтеп, ГТОның алтын значокларына ия булдылар. Менә бүген әле без значок ГТО аны тырышып сдавать итеп, бүген вручение булды. Бик нык шатбыз. Шулай и в дальнейшем тырышырбыз, йөрербез, үзебезнең тазалыгыбызны өстәргә тырышырбыз. 6 елдан артык әлеге спорт чарасын тренер Эльмира Хафизова алып бара. Биредә зур теләк белән 50гә якын кеше шөгыльләнә. Яшьләренә килгәндә төркемдәшләрнең иң яшенә 57 булса, иң өлкәненә 84 яшь булып килә. Өлкән буын вәкилләре сулыш гимнастикасын, ягъни ковидтан соң үпкәләрнең эшләнешен янәдән торгызуны, буыннарның хәрәкәтен яхшырту буенча кебек биремнәрне яратып башкара. Шулай ук алар күмәкләшеп Русиянең төрле төбәкләренә сәяхәтләргә дә йөри. Ижау, Казан шәһәрләренә барганнар, Ушалы районының тылсымы белән билгеле Әүлия чишмәсендә дә булганнар. Төрле бәйрәмнәрне дә табигать кочагында каршы алырга яраталар. Без пенсионерлар бик тырышып, бик матур итеп ЛФК коллективына йөрибез, сөенеп йөрибез, шатланып йөрибез, хәрәкәттә бәрәкәт дигән девизны онытмайбыз. Без монда физкультура белән генә заниматься итмәйбез, әңгәмәләшәбез, серләшәбез, шатлыкларны бүлешәбез, кайгыларны уртаклашабыз. Рәхмәт администрациягә, рәхмәт Эльмира Назиф кызына, матур итеп безне оештырып, шушылай заниматься иттергәне өчен. Сез яшьләр өчен үрнәк. Алда да булган күтәренке рухыгызны сүндерми, тормышны яратып, үзегезне саклап, сәламәт тормыш белән яшәгез, хөрмәтле өлкәннәр. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.